Хайырлы көн Татарстан, хайырлы көн хөрмәтле телевизор караучылар. Тапшыруыбызның иҗат төркеме безнең белән булган һәр тамашачыга күтәренке кәеф, уңышлы матур эш көне телим. Бүген чәршәмбе, димәк безнең телеканалда сез яраткан уйнагыз гармуннар тапшыруы. Кукмара районының Купка авылында үтә дә оста халык яши дип әйткәннәр бар. Сәлим Сәләхов тирә-якта агач остасы буларак билгеле. Аны эзләп ерак төбәкләрдән дә киләләр икән. Урамын гына белсәң дә, Сәлим абыйның йортын табу авыр түгел. Бизәкләп ясалган агач капкадан аңлашыла. Капкадан кергәч тә агач исе килә. Менә шушында торам инде мин, Наил. Bu şun muzey bit bu. Şolay dilerinden de bunda kırgan kişi muzeyga şoğan bit bu diler. No indi özüm akirin yasagan aybirler indi. Yok tukta kızlar. Bunda bütün aybirini uz kulu kızından yasagan. Özüm yasagan aybirleri. Çünkü satıvalarga kıymat. İni motoritas kire, şoğa göre boş vakitlarda özüm yasap kıyam indi. Ta bir нәрсе bir жерге, ta bir нәрсе. Şolay aytып, менә şolay жыйылды инде bu. Bir yılda гына ясаган әйбер түгел. Булар 15-20 ел киткәндер инде буларга. Шул boş vakitlarda ясала инде. Хобби дигән шикелле, хоббига калды инде бу. Юк, син шын алтын куллы кеше бит инде син. Я, шулай диләр дә инде диюен. Юк, хөрмәтле андый моторлыкны күргәнем юк минем. Ну ярый, мотор булса диде, мотор кирәк бит инде ул. Кемдер бер кеше булса да мотор ясарга тиеш бит инде. Авылда булырга тиештер инде берәү булса да. Менә шул. Сез бер кая укыдыгызмы моны? Моны Казанда 16-нчы училищеда мин агач устасына инде резчик по дереву русча инде агач кесү устасына укыдым мин. 18 яшьтә инде мәктәп бетергәч. Шуннан соң инде менә шул азрак агачлар белән шөгыльләндем инде. Буш вакытта гына инде. Моны бит инде бу колхозда, авылда кирәк түгел. Кемгә кирәк инде ул? Шул үзем өчен кирәк инде менә шул. Килеп чырып китәләр, художниклар килеп карап китәләр. О, баладис, булдыргансың син ди бер художник килде дә әйбә. Мин сине монда яктыр дип уйлап алган ди. Шул әйтеп менә күңелле бит инде, рахат. Кеше мактаса, менә интернетка куям да инде. Анда классташлар да язып җибәрә. Хай, нинди матур икән синең өең. Subhanallah, maqtılar indi, mine rahat. İndi rahat bulsun. Kişi maqtı, mine rahat. Менә şundan enerji jiyip yaşayız indi. Yok, молодец. Менә şolay yaşap ятабыз. Сәлим абый, карагыз әле, мен кирдем дә, күрдем шул баянда сез. Нәнде без азрак баянда. Шуңа да вакытны табасыз икән. Әзбәс. Безнең бит нәселдә бар шундый. Минем абый опа уйната, җырлыйлар име. Мин дә инде шуларга карап азрак качып-пысып кына шунда өйрәндем инде үземә җитәрлек. Теге мәҗлесләрдә уйнатырлык кына инде. Ә булай зур сахнәләргә аның өчен укырга кирәк. Анда менмәдек инде, без монда авылда калдык. Дәгәр бер нәрсә уйнап карыйк әле. Менә шундыйрак. Менә шәхес инде ул. Алтын куллы теге баянда да уйный. Авыл кешесе булгач, бөтен эшне эшли белергә кирәк инде. Менә шул без бөтен эшне дә эшләргә тырышабыз инде.
Mana şulay yaşap yatamiz endi. Mana bayonga kelganda mana shul bayon nechik sizning qo'lga ilakdi? Bayan endi şol abilardan qochib, bir ikki kuy öğrendim endi men. Onu bitirganda chiqarilish kechasine jırlarga kerak bo'lar deb, iki avval keyin bir büyük keyin öğrendim deymi. Şundan so'ng общежитиеде o'qiganda turganda qizlar o'ynatalar endi, ayda o'ynatalar. Shulay aytib kirin kirib ketdim deb bo'lay endi, teranga kirmadim endi. Şu o'zimga yetarakkina shulay aytib. Hali mening kuylar da var, o'zim yozgan jırlar da var. Oynatib ko'rsatirga bo'ladimi yo'qmi? Jırlab o'ynab. Yo'q, jırlamayman, tovushim kelmadi ha. Salim abi, aferin. Hem mana bizning topshiriqning bir so'rovi bor edi. Biz onu bütün garmonchilarga beramiz. Garmon mana shul bayon sizning ishin ul narsa. Bayan endi ol benim için ko'ngil holati. Mana ol bitinde muңlanganda, tagi ko'ngil bek настроение tushganda olasın da endi. O'ynatib jibarasin. Ko'ngillar ko'tarilib keta, jiloflar kelganlar bita. Shulay aytib, ko'ngil holati endi ol. Ko'ngil ko'tarilib, turli o'ylar uyg'ala. Şu muzikaga, kuyga kirib ketasin. Shunda yeza boshlagach, tinchlanib, andari chiqib ketasin endi ishga. Mana shul endi o benim ishim. Salim abi, mana tam bir so'rovi bor edi. Mana bunda o'rtada bilyard stali turadi. Hali o'zing yasadingmi buni? Buni da o'zim yasadim. Men bir kichkinadan bilyard o'ynarga yaratam. Shunga ko'ra bilyard sotib olirlik o'xsha bo'lmadi. O'zimga yasarga to'g'ri keldi endi. Mana shuni do'stlarni yig'ib, men kish bilan bilyard o'ynaymiz. Do'stlarni yig'ib. Ayda kirashiga hali bilyardni. Ayda o'ynaymiz, ayda. Менә кадерле тамашачылар, уйнагыз гармоннар тапшыру иртәдән кичкә кадәр төшерелә. Без менә иртән чыгып китәбез. Иртәнге сәгать 4-тә име. Булсын ул кичке сәгать 9-10 име. Без шунда гына тәмамлыйбыз. Туктале вакыт. Вакыт сәгать 9 кичке. Бу вакытта инде авыл кешесенең эше берникадәр тәмамлана. Һәм беләсезме, менә Кукмара районының Күкшел авылы егетләре нәкъ менә шушы вакытта үзләренең мәдәният йортына килеп репетиция ясыйлар икән. Әйдәгез алар белән танышыйк. Әйе, менә ничек бара икән аларның репетициясе? Киттек.
Жырлап та жибердим. Әйе, шулай гармун тавышын ишкәшишкеде җырламыйсың. Бийсе дә килә, җырлыйсы да килә гармунчика. Таныш булыгыз, бу безнең әйткән Кукмара районы Күкшел авылының Агымсу гармунчылар ансамбле. Агымсу гармунчылар ансамбле һәм аның җитәкчесе Касыйм абый. Касыйм абый, менә сөйләп китегез әле. Әлеге ансамбль сезнең ничек барлыкка килде? Аның тарихын беләсебез килә. Яшьлек еллары шу клубта үтте инде безнең. Без 14-15 яшьтә шунда сахнәдә тәрбияләндек дип әйтик, өйрәндек. Концертлар куйдык, спектакльләр куйдык. Алҗытып бетерәдер художникларны, зап клубларны. Әйдә кайчан концерт куябыз, әйдә кайсы авылга барабыз дип. Менә шуннан 3нче класста вакытта гармунда уйный башладым. Аннан соң шулай чакырып сахнәләргә алдылар. Аннан соң бездә бик күңелле була сабан туйлар, яулык җыю. Яшьләр күп, укучы балалар күп. Хәзер генә бит яшьләр кимәде, мәктәпләрдә балалар кимәде. Хәзер менә оныклар укый инде безнең. Шул вакытларда һәрбер партия, һәрбер класс сабан туй җитсә, бер ай алдан мәҗлес башланадыр иде. Безнең зур алма бакчасы бар. 10 гектарлы. Шул алма бакчасында яшьләр җырга өйрәнеп, мәҗлес көйләренә, баламышкин киене, алмагач киене. Баштарак безнең заманнарда өйләрдә булды. Анда 9-ны бетергәч, мәҗлес җыеша башлыйдыр инде. Менә примерно без 9-нчы класста укучы ир балалар дип әйтик, 15-тән дә ким булмыйдыр. Һәрберебезнең партия үзе аерым мәҗлес җыя. 10-нчы классны бетергәннәр җыя, армия китәсе җегетләр җыя, армиядан кайткан җегетләр җыядыр. Менә 4-4 партия буладыр. Менә шул авылда җәй көне клуб җүннә башылмады монда. Булса кино ниләргә, индийский кинолар, спектакльләр, концертлар килсә, данлыклы артистларыбыз, вообще артистлар килсә инде. Халык күп чыгадыр, кичке уенлыкка булын ачадыр без. Анда без 5 парлы, назалы, биюләр, танцлар, төрле уеннар уйныйдыр инде. Һәрбер партия үзе аерым буладыр инде менә. Бик күңелле буладыр җәй. Сабан туйлар үткәннән соң гына клубка кайтадыр яшьләр. Менә шулай дип клубка кайтабыз. Чит авылларга, күрше авылларга спектакльләргә барадыр инде. Атлар белән трактор чаналарында, трактор арбаларында йөрдек. Менә шулай итеп йөри пенсиясына җиттек. 60 яшькә чыгып, менә пенсияләргә чыктык. Пенсия чыккач, менә шушы Итальянны бүләк иттеләр балаларым, оныкларым 60 яшь тулгач. Менә аннан соң инде менә шушы җегетләр белән без бабайлар инде основной, монда минем әнә улым, шул гына инде яшәрәге. Калганнарыбыз почти барыбыз да пенсионер. Менә шу ансамбльне яшьләр, Агымсу ансамблен. Менә безнең ныгытып йөри башлаганга нак 10 ел. Ondan da indi biz çıkışlar yasadık. Talyan, garmon, bayan deyip jırçılar koşulup jırladı. Özüm de jırladım. Bana ılagayıp kına barabız indi. Yerindire başladı. Girisi kim? Oy, iritmegiz. Siz әле biraz sahnelerinde tutup turatırgan yaşta. Allah'a şükür bana klubka yaxşı yasadılar. Rahmat rayon җитәкчеләренә. Ремонт булгачтан инде тагына йөрисе генә килеп тора. Касым абый, менә үзегезнең ансамбль егетләрегез белән безне таныштырыгыз әле. Кем булып эшли? Менә сез бит инде гармунчылар түгел. Сез бит инде менә кем механизатордыр дип инде уйлыйм. Кем ничек? Шулай төрле специалистлар бар монда, төрле. Үзем шушында авыл җирендә инде төп нигезне саклаучы нәсел дәвам итүче булдым инде. Әти-әнине карап зур җирләргә озаттык. Алхамдулиллах шөкер. Үзем шушы авылда туып, шушы авылда менә өлкәнәеп киләбез. Үзем 30 ел комбикормый заводта эшләп чыктым. Иң беренче аның шоферы булдым. Аннан соң 5 ел шофер булып эшләдем. Аннан соң лаборант булып эшләдем. Шушы комбикормый завод, 5 колхозный комбикормый завод дип аталадыр ул. Шул уйышкандан башлап таралганчыга, менә заманалар үзгәреп китте бит. Демократия дигән нәрсә чыгып җибәрделәр име?
торатқаншыға хәтлі 30 жыл башыннан алып, ақырына хәтлі шында эшләп чыктым. Аннан соң заправкада, местный заправкаларда, частный заправкалар инде, анда охранда булдым, шундан пенсияга чыктым 10-нче елны. Менә калган җегетләр дигәйдек инде, Илһам, минем улым, өлкән улым, 3 баласы бар, авылда тора, авылны ташламады, рәхмәт аңа. Улым алай армиядә, кызлары укый. Хәзерге вакытта Полянада металлы посуда эшли. Аның белән рәттән Галиев минем улла. Ул хәзерге вакытта төрле эшләрдә йөри, тракторларда эшләде. Өрі семьялы кеше, балалары Казанда, кызлары балалары Казанда бар да, шунда төпләнеп, шунда яшиләр, оныклары бар. Мысы безнең Хасанов Рамил күптән инде нидә эшли? Мәчкәрә коррекционный школада нидә мәктәптә эшли. Хәзерге вакытта шундагы охраннар начальниге. Балалар Казанда җиткән инде, кызлары, балалары, оныклары бар. Аның белән рәттән Хабибуллин, Фәнил, табигатьне саклаучы тоже, әнисе белән әнисе олы яшьтә, балалары, кызлары, кияүләре бар да Казанда. Төп нигезне саклаучы, үзе хәзерге вакытта пенсионер инде, фермерский хозяйство бая. Аның белән рәттән пенсионер Рафкат Мөхәммәд Галиев. Инде пенсионер, төп нигезне саклаучылар бар дагын. Балалар җиткән, оныклар үсә. Менә шу алгымсу ансамблебез була. Безнең бер иптәшебез юк әле. Инде 70-ка җитә торган. Кайда гына эшләсәләр дә, кем генә булсалар да, аларның күңелендә һәр вакыт гармун. Уйнасын гармуннар! Уйнагыз гармуннар! Менә шундый талантлар алар. Бүгенгә шулар иде. Сезнең белән иртәгегә кадәр саулашабыз. Исән-имин булыгыз.